Бинчидинчи яртада иртә белән бардым. Иртә белән проблем булмады. Менә кайтканда мен әйттеләр, минем карта заблокирована дип. Менә карта эшләми. QR-кодым эшли минем, анда данныйлар да чыга кондукторда. Иртән автобуста барганда ул транспорт картасы белән түли, кайтканда карта эшләми. Гәрчә Гөлфия Вәлиуллинаның прививкасы белән QR-коды булса да. МФЦда булдым, соцзащитада булдым, Горздравта булдым. Ассоциация транспортников деген Некрасова 24-те, ақтығы барды Министерство здравоохранения. Острогский урамында. Yok тапмадым. Бір кеше бір нәрсе етмеді. Бір кеше білмейді, неге нәрсе болғанын, қоям нәрсе шыққанын. Йөзләгән кеше кичә шундый хәлдә калган. Аптыраган халык транспорт картасы оешмасына шалтырата. Алло, здравствуйте, транспортная карта. Кичә монда 10 меңнән артык мөрәҗәгать алганнар. Сорауларның бер өлеше прививка ясатып та транспорт картасын кулланып булмау турында. Данный Минздрав пока не выгрузил, ждем, в течение суток должны обновиться. Тысячи обращений. QR-код бар, карта эшләми дип меңләгән кеше WhatsApp-ка яза шалтыраталар. Без кичә дә бүген дә халык сорауларына җавап бирәбез. Казан буенча 60 яшьтән өлкән 21 мең кешенең транспорт картасы гамәлдән чыгарылган. Ярчалыда 23 мең кеше аннан файдалана алмый. Түбән Камада 16 500 кеше. Аларның карталарын республиканың сәламәтлек саклау министрлыгы биргән мәгълүмат буенча транспорт картасы оешмасы чикли. Тик ни өчен монда QR-коды булган кешеләр дә эләккән. В ночь на 22 ноября. Карталарның яраклылык вакыты 21-ннән 22 ноябрьгә каршы төндә гамәлдән чыгарылды. Без аларны сәламәтлек саклау министрлыгы мәгълүматы буенча туктаттык. Фамилияларны алар бирә. Шул ук вакытта бүген көн дәвамында безгә кайбер кешеләрнең карталарын эшләтеп җибәрергә рөхсәт ителде. Бәлки кемдер прививка ясарга ярамау турындагы белешмәсен алгандыр, кемнеңдер сертификаты килүе мөмкин. Тик без бу кешеләрнең карталарын хәзер үк гамәлгә кертә алмыйбыз. Автобуслар үз эш сменаларын тәмамлагач кына системага үзгәреш кертеп була. Прививкасы булып та транспорт картасы яраклыктан чыккан кешеләргә Татарстанның сәламәтлек министрлыгына мөрәҗәгать итәргә кушалар. Министрлыкта QR-кодлар буенча кайнар линия телефоны да ачылган, ләкин анда көне буе шалтыратсаң да эләгеп булмый дип зарланалар. Хәзер без дөрестән дә шулаймы? Моны тикшереп карарга булдык. Күпме шалтыратсаң да кайнар линия телефонын алмыйлар. Күрәсең, шалтыратучылар күп, алардан алынган җавап хатында хәлне булай аңлаттылар. Транспорт картасы оешмасы белән сәламәтлек саклау министрлыгы мәгълүматларында техник җитешсезлекләр килеп чыга. Әйтик, бер кешенең исем фамилияләре төрлечә язылган очраклар бар. Аларны төзәтергә туры килә. Яраклылык вакыты чыгарылган карталарны кабат эшләтеп җибәрү өчен бер тәүлек тирәсе вакыт кирәк. Билгеле булганча, кайбер татарстанлылар прививканы башка төбәктә ясата. Әйтик, күрше Марий Эл республикасында. Андыйларның мәгълүматы Россия дәүләт хезмәтләре порталына керә, ә безнең министрлык базасына килеп җитмәгән. Алар кайнар линия телефонына шалтыратып әйтергә тиеш була. Кичә транспорт картасы оешмасы 5 меңгә якын кешегә картаны активлаштырган. Бүген андыйлар 150 кеше. Фәрүзә Мәҗитова, Ленар Хуҗи Әхмәтов, Илшат Мөхәммәтов, Яңа Гасыр каналы.